Йыратызаршы шмайялынан. Муза, иркан Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшуын қарайсыз. Сізнің білән мин Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татар шағирләре, татар шигърияте тарихы, шигъриятның милли кыйммәте, үткәне һәм бүгінгесе хакында. Шагыйрьләргә пәйгамбәрлек хас диләр. Алар кешеләрнең күңел яраларын тоялар, әсәрләре белән дәвалыйлар, үткәннәргә төгәл нәтиҗә ясарга булышалар, бүгенгебезне гәүдәләндерәләр, киләчәгебезне күз алларга ярдәм итәләр. Татар шигъриятенең тематик төрлелеге, дөнья картинасын бар тулылыгы белән чагылдырга омтылышы сокландыра. Татар халкы шагыйрьләргә бай халык. Татар шигъриятенең 1000 елларга сузылган данлы тарихы бар. Аның һәр дәвре үзенчә эчтәлекле, моңлы, әһәмиятле. Төрки халыкларының беренче шигъри әсәре Идел буе Болгар чорына барып тоташа. Ул чорларда Йосыф Баласагуни, Әхмәт Югнәки, Әхмәт Ясәви, Сөләйман Бакыргани, Кылгалиләрнең әсәрләре болгарларның рухи дөньясын байыткан. Йосыф Баласагуниның Кытадгу белек әсәренә тукталыйк. Аның исемен хәзерге татар теленә күчереп әйтсәк, бәхет турында белем, бәхет китабы дияргә мөмкин булыр иде. Бу шигырь белән язылган һәм 13 мең тезмәдән торган зур китап. Баласагуни аны тоташ 18 ай буе язган. 1069 елда тәмамлаган. Кытадгу белек төрки халыклар әдәбияты тарихында бер бөтен итеп шигырь белән язылган һәм безгә мәгълүм булган иң борынгы беренче зур әсәр. Ул үзеннән соңгы төрки халыклар әдәбиятының барлыкка килүенә һәм үсүенә зур куәт биргән. Бу урында күренекле татар-болгар шагыйре, урта гасырлар татар әдәбиятына нигез салучы Кыл Галине дә искә алмый мөмкин түгел. Аның Йосыф пәйгамбәр турындагы Кыйсаи Йосыф поэмасы болгар татар әдәбиятына бөтен тарихы буенча тәэсир итеп килгән һәм үзенең йогынты көчен бүгендә җуймаган әдәби җәүһәр. Шигъриятебезнең бүгенге ылпат шәхесләренә килгәндә исемлекне байтак вакыт санап булыр иде. Тик шулай да иң дигәннәрен тапшырыбыз кысаларында яктыртырга була. Икенче сыйныфта укыганда инде язарга өйрәнгәч, безгә укытучы, безнең Фәнзия апа, укытучы үзебезнең башлангыч мәктәбебезнең Кече Битаман авылында безгә инде шундый бирем бирде инде шигырь языгыз дип, шигырь язып карагыз. Менә шул шигырь бөтен бездә язабыз инде. Шулар арасында минем шигырьне, минем язганнарны күреп инде Фәнзия апа әйтә, бу бит шигырь ди. Чын-чын шигырь менә, син шагыйрь булып китәрсең дип миңа шулай мине үсендерә канатландыра инде. Һәм бу менә шул вакытта әйткән сүзләре гел мине шул шигырь язырга этәреп торды. Һәм шулай иттереп мин инде урта мәктәпкә, Олы Битаман мәктәбенә чыкканда инде менә шагыйрь килде безнең мәктәпкә укырга дип инде шулай кабул иттеләр мине. Рафис абый шигырь язуга булган сәләтен әнисеннән күчкән дип саный. Әнисе шигъри җанлы кеше, 4 кенә сыйныф белемле булса да, язган әсәрләрен җыентыкка туплап барган. Безнең мәктәпкә Мәхмүд Хөсәен килде. Язучылар җырып торалар бит инде. Ул чакта да шулай иде. Мәхмүд Хөсәен безнең белән очрашты, балалар белән инде, укучылар белән. Шунда укытучылар әйтәләр, безнең дә мәктәптә бер шагыйрь бар диләр. Кем ул? Менә минең алып килделәр дә менә шушы җегет диләр инде. Кая шигырьләрен күрсәт әле ди. Без инде йөреп укыйбыз, ул кескене пычрак, кызгы пычрак. Бар алып кайт. Мин әйтәм, авылда ул, үзебезнең авылда, минем монда түгел ул шигырьләр. Бар алып кил. Мин йөгереп, кызгы пычракны баташыма җыра-җыра икенче авылга, үзебезнең туган авылга кайтып алып килдем. Мин 96 битлек общий дәфтәр дигән дәфтәрләр була бит инде. Күнтешле шундый дәфтәргә тулган инде шигырь белән алып килдем. Мәхмүд абый буларны укыды, карады, бик саклап карап утырды. Шуннан соң бер шигырь таптым диде. Шуннан соң бу да инде минем өчен әйбәт бит инде. Мин соңыннан ул шигырь дәфтәрен әлдә саклыйм, ләкин анда бер генә түгел, мин хәзердә менә мин бу шигырь минеке булуына теге ул чагында ук инде өлгергән шигырьләр язганмын икән дип менә хәзердә әйтәм. Мәхмүд Хөсәен ул вакытта әле яшь каләм тирбәтүче Рафис Корбанның шигырен район газетасында, соңрак яшь Ленинчыда бастырып чыгара. Өеңдә җыеп ятма, төрле басмаларга җибәргәлә дип киңәш тә бирә. Мин үзем балачакта рәсем ясый идем бик әйбәт инде. Мин рәссам булырга дип тәхыялларын биргән идем. Ләкин
художество училищесіне барып та келген едім. Теге 8-ді бітіргештен еді, шунда кірем дейді. Ләкин махсус мектеп, художество мектебін бітірге керек екен. Біздің мектеплерде жоқ бейтін андай нелер. Шундан соң, әне шу онды бітіріп, университетқа барып, журналистика бөлігіне оқыра кірдім. Рафис әфәндінің илһам шишмәсе бай, ижад итүдән туктаганы юк. Әле күптән түгел яңа китабы да дөнья күргән. Өз гомеремдә 50-дән 6 китап чыгардым. Шул китапларның 30-дан артыгы балалар өчен. Менә иң беренче китабым да балалар өчен иде. Ул 32 генә битлек, редакторы Фирая Пазиятдинова. Инде мәрхүм булып китте, кызганычка каршы. Яшьли китте безнең арадан. Менә соңгы китабым шулай ук балалар өчен, мин гомер буе балалар өчен язган әсәрләремне туплап, менә быел менә шушы китабымны чыгардым. Бу Рафис Кырбан балаларга дип куйдым мин аны махсус исемендә. Монда минем шигырьләр тупланган, балалар өчен төрле әкиятләрдән, менә Карли Чуковскийның әкиятләре, урыс балалары теге гомумән балалар битен яратып әкиятләр яраталар. Шигырь белән язылган әкиятләр. Мин шуларны татарчага тәрҗемә итеп, менә шул әкиятләрне дә монда киттем. Аннан соң мин үзем Курчак театрында эшләдем, Татарстан әкият Курчак театрында безнең Казанда. Һәм анда эшләгән вакытта пьесалар яздым, махсус балалар театрлары өчен. Һәм менә шул пьесаларны мәктәп сәхнәләрендә гөлсырыйлар. Рафис пьесаларның юкмы дип мин аларны 2002 елда күптән инде басылып чыкканнар иде, 20 ел булган. Һәм менә шул пьесаларны бу китапка да керттем. Рафис абыйга быел 65 яшь тулган, юбилей чараларына әзерләнеп йөри. Аңа әле озын-озак еллар иҗат утында дөрләп, яңадан яңа әсәрләр иҗат итәргә язсын. 15-16 йөзләрдә Казан ханлыгы чорында да шигъри әсәрләр шактый киң таралган була. Әлеге чор татар әдәбиятының күренекле вәкилләре Кыл Шәриф, Мөхәммәдияр, Әмми Камал кебек шагыйрьләр. Алар үзләренең белемле, фикерле булулары белән аерылып торалар. Нигездә гарәп, фарсы, төрки телләрен яхшы беләләр. 17-18 гасырларга караган язма мәдәният исә башка чорлар белән чагыштырганда шактый ярлы. Бу чор шигъриятендә суфичылык үзенлек сиздерә. Мәүлә Кылый, Габди, Ибатулла Ишан кебек шагыйрьләрнең әсәрләрендә әхлакый фәлсәфи мәсьәләләр, кеше турында карашлар үзәккә куела. 19 гасыр азагы 20 йөз башы исә татар шигъриятенең аеруча кискен борылыш ясаган чоры. Бу вакытта әдәбият мәйданына бүгенге көнгә кадәр актуальлекләрен, шигъри сүзләрнең көчен югалтмаган, ылпат, кыю, яңа карашлы шагыйрьләр килә. Алар кешелек дөньясын үзгәртергә, аңа яңа сулыш өрергә омтылалар. Әлеге чорда иҗтимагый тетрәнүләр, сугышлар һәм революцияләр күзәтелә. Капитализм ныгый барган сайын милли азатлык хәрәкәте гәҗит журналлар басыла, мәктәп мәдрәсәләр, театрлар ачыла. Әдәбиятка ихтыяҗ арта. Бу чорның данлыклы шагыйрьләре кыска гына гомер юлында күп кырлы иҗаты белән татар мәдәнияте тарихында яңа эпоха ачкан шагыйрь, татар әдәбиятының, татар милләтенең йөзек кашы Габдулла Тукай. 1905 елгы революция чорында әдәбият мәйданына чыгып, катлаулы һәм үзенчәлекле иҗат юлы узган, демократик татар әдәбияты һәм культурасы үсешенә әһәмиятле өлеш керткән шагыйрь Сәгыйд Рәмиев. Дөньяны галәм масштабы киңлегендә күзәтүче шагыйрь, җәмәгать эшлеклесе, берничә алтын приискасы хуҗасы Дәрдемәнд. Күренекле татар шагыйре һәм язучысы, татар әдәбияты классигы, башкорт әдәбиятына нигез салучы Мәҗит Гафури. Шагыйрь, драматург, прозаик, публицист, тәрҗемәче, театр эшлеклесе Фәтхи Бурнаш. Иҗатында гомум кешелек кыйммәтләрен алга сөрүче шагыйрь Нәҗип Думави. Бик яшьли талантлы шагыйрь буларак танылган, аз гына гомер эчендә тарихта тирән эз калдырган Фидакарь зат Шәйхзада Бабич һәм башкалар. Шигърият хис кичерешләр дөньясы. Биредән эшкә күңелле, нәфис хатын-кызларның да булуы гаҗәп хәл түгел. Шигърият ничек күңелгә керде дигәндә бер генә сүз белән җавап биреп булмый торгандыр. Ул син туганнан алып, әкрен-әкрен күңелеңә сеңә бара. Иң беренче менә без әле аны бәлки хәтерләп тә бетермибез инде. Безнең дәваниләребез, әниләребез җырлаган шу бишек җырлары. Инде менә дәванинең мин безгә укыган
көйләп укыган саксыкларын, Юсуф китапларын хәтерлим. Алар әкренләп күңелгә шундый сеңеп баралар. Аннан соң без бит инде авыл җирендә үскән балалар, авылда табигать белән бергә үсәсең, табигать эчендә дәвами белән урманга йөрүләр. Ул безнең дөньяның матурлыгын күрү, беренче теге чәчәкләрне күрү. Аннан соң без бала чакта бик көтә идек, инде менә хәзер яз җитә. Сыерчыклар кайтканын, сыерчыклар кайтулар. Алар бөтенесе дә шигърият. Шигърият күңелгә әкрен-әкрен менә ничек әйтим, бал кырты үзенең ничек балны җыя, үзенең кәрәзенә ничек тутыра, күңел кәрәзенә шулай итеп әкрен-әкрен шигърият тула бара дип уйлыйм мин. Илсияр ханым фикеренчә, һәр кешенең дә күңелендә шигърият яши. Кемдер аны йөрәк түрендә генә саклый, кемнәрдер кагаз битенә төшерә. Яшәешебез ул үзе шигърият. Менә шушы шигъриятта яшәү халык җырлары белән бергә. Безнең шушы халыкның борынгыдан килгән бүтән теге традициялары, халыкның гореф-гадәтләре, алар кешенең күңеленә шигърият булып сеңәләр. Чөнки безнең әдәбиятның да башы ул шигърият. Татар әдәбияты әлбәттә аның шигъри әдәбият ул безнең, чөнки борынгыдан килгән безнең менә шушы иң беренче саксык бәйетләре, алар безнең теге әдәби үрнәкләрнең иң борынгылары дип әйтәбез бит инде. Шу Кыссаи Юсуф китаплары, алар бит шул кадәр матур, тирән, нечкә итеп язылганнар, алардагы менә безнең менталитетның, безнең халыкның дөньяны кабул итүе ул. Шагыйрь күңеле нечкә нәрсә, ул хисләр белән тулы үзе бер дөнья. Тик кайчак тәнкыйть сүзе дә очрап куя. Тәнкыйть кирәкле шәйдер дигән Тукай һәм мин Тукай сүзләре белән бик нык килешәм. Тәнкыйть әлбәттә үтерергә дә мөмкин, тәнкыйть күтәрергә дә мөмкин. Гомумән тәнкыйть кенә түгел, сүз. Менә бу турыда бит инде бик күп әйтелгән, сүз кешене үтәрергә дә мөмкин, дәваларга да мөмкин. Ләкин вакытында әйтелгән һәм дөрес итеп әйтелгән тәнкыйть ул кешене шагыйрь буларак, бу вакытта мин бу урында мин профессиональ язучылар, шагыйрьләр турында сүз алып барам. Ул бәлки башлап язучыларга да инде кешене киресенчә үсәргә, этәргеч бирергә тиеш. Дип уйлыйм мин. Ул ничек әйтелгәнгә карап инде әлбәттә, ләкин менә кеше үзенә тәнкыйтьне кабул итә белмәсә, ул беркайчан да бернинди өлкәдә дә үсә алмый. Ләкин тәнкыйтьне кабул итү мин һәрвакытта шулай дип саныйм. Кешегә бит инде безгә акыл бирелгән, аң бирелгән, уйлау сәләте бирелгән. Син әйткән сүзгә бер кадәр үзеңнең фикерең белән карарга тиеш. Син тәнкыйтьне кабул итәсеңме, итмисеңме, ансы синең үзеңнең эшең. Илсияр ханым белән шигырьләр укырга да вакыт таптык. Туган илем диеп, туарылып, кычкырганнар булды җан белән. Җанның кылы кырык өзелгәндер, селкендеме икән бер үлән. Туган илем диеп ин салам да, агач башларына бер багам. Башын җилгә игән агачлар күп, бөгелепләр төшмә, багалмам. Туган илем диеп кабатлыйм мин, йөрәгемдә минем туган ил. Буйык түгел, бөек итеп кенә күрәселәр килә сине гел. Туган илем диеп, туарылып, кычкырулар бәлки сирәктер. Туган илең барын тыяр өчен бер сискәнү безгә кирәктер. Бөек Ватан сугышы чорында шигъри әсәрләр аеруча күп языла. Әлеге чор шагыйрьләреннән Муса Җәлил, Фатих Кәрим, Гадел Кутуй, Әхмәт Исхак, Шайхи Маннурны әйтеп үтәргә кирәктер. Алар язган шигырьләрнең үзәгендә утлар-сулар кишеп чыккан совет солдаты. Ватан язмышы өчен соңгы тамчы канын кызганмаган, үзең турында уйлама, илең турында уйла дип фикер йөрткән каһарман тора. 20-нче гасырның 2нче яртысыннан башлап татар поэзиясе эчтәлекнең 2 катлы булуы һәм шартлы образ символларга мөрәҗәгать итүе белән аерылып тора. Бу бигрәк тә Гамил Авзал, Илдар Юзеев, Роберт Әхмәтҗанов иҗатында чагыла. Раул Фәйзуллин, Ринат Харисның зур булмаган лирик шигырьләрендә дә тирән иҗтимагый, сәяси һәм социаль фәлсәфи мәгънә салына. Мөдәррис Әгъләм, Зөлфәт шигырьләрендә исә фикер өстен чыга. Ул фикерләр еш кына метафорлар, символлар ярдәмендә белдерелә.
20 гасыр ахырына татар поэзиясына катлаулы образлык, ишара һәм ассоциациялар теле, милли тематика әйләнеп кайта. Шәхес культы, туган телне югалту, мәдәниятне һәм милли үз аңны җуюга калган әсәрләр туа. Алда итеп үтелгән шагыйрьләр белән бер рәттән Рәзил Вәлиев, Роберт Миңнуллин, Рыкаил Зәйдулла, Җәүдәт Сөләйман, Рифә Рахман, Илсияр Ихсанова, Ләбиб Лерон һәм башкалар актив иҗат итә. 21 гасыр башында исә әдәбият мәйданына күпләп яшь шагыйрьләр килә башлый. Аларның иҗаты өлкән буынны да, яшьләрне дә битараф калдырмый. Луиза Янсуар, Илмира Җәлилова, Ленар Шәйхләрдән башланган яңа шигърият буынын Йылдыз Миңнуллина, Лилия Гыйбадуллина, Рүзәл Мөхәммәтшин, Рифат Сәләх, Эльвира Хадиева һәм башкалар дәвам итә. Шигъриятта яңа сулыш барлыкка килә. Безнең татар шигърияте ул гомер-гомергә бик көчле булган. Бу гаҗәп тә түгел, чөнки безнең әдәбиятның нигезендә әдәбиятны тупландырып торучы чишмә башаның татар шигърияте. Шигърияттан башланган безнең әдәбият. Менә аның әгәрдә инде бик 1000 еллык татар әдәбияты диләр икән, ул димәк шигъриятның тарихы. Һәм хәтта ул 1000 елдан да артыграк, чөнки менә Орхон, Енисей язмаларын укысаң, Күлтәгин ташы, Билгә, Каган ташы, анда теге менә шушы төрки халкының көнкүреше, тарихы язылган. Рыкаил әфәнде Татарстанның язучылар берлеге җитәкчесе дә булгач, аны барыннан да бигрәк шигъриятыбыз киләчәге мәсьәләсе борчый. Иратларны узып китә торган безнең яшь шагыйрьләребез бар. Аларның саны китсәң, менә Лилия Гыйбадуллина. Менә без бит инде татар президент хузурындагы татар телен үстерү һәм саклау мәсьәләләре буенча комиссия Марат Әхмәтов җитәкчелегендә конкурс үткәрдек, бик масштаблы, бөтен жанрларны иңләгән. Андый конкурс әле безнең татар әдәбият тарихында булганы юк иде андый конкурсның. Менә шушында шигърият номинациясендә, шигырь номинациясендә беренче, икенче урыннарны алды безнең Лилия Гыйбадуллина. Ул бит яшьләрнең пароль белән исем күрсәтелми. Шуңа күрә без әлбәттә белгән булсаңа беренче, икенче урыннарны түгел, беренче урынны гына биргән булыр иде. Ләкин монда без белмәдек авторның кем икәнен. Һәм поэма номинациясендә дә ул беренче урынны алды. Бу инде гаҗәеп бер феномен үзенчә, һәм мин моңа бик сөендем. Рыкаил әфәнде үзебезнекеләрнең иҗатларын алга сөрү генә түгел, төрки халыкларның әсәрләрен дә татарчага тәрҗемә итү эшләре башкарыла ди. Әдәби тәрҗемә үзәге ачтык язучылар берлеге карамагында. Һәм ул эшли башлады. Без әлбәттә беренче итеп шигъриятны бит тәрҗемә итү кыенрак. Анда бит аның үзенең музыкасы, асана, аллитерацияләр һәм образлар системасын бүтән телгә тәрҗемә итү ул бик кыен. Ә прозаны тәрҗемә итү әлбәттә җиңелрәк. Без инде башладык менә хикәяләр антологиясеннән. Алар татар хикәяләр антологиясе 21 гасыр язучылары. Төркиядә дөнья күрәчәк менә тиздән. Шушы көннәрдә дип әйтергә кирәк. Мәскәүдә дөнья күрергә тиешле, ләкин менә хәзерге теге ситуациядә хәзер бит инде үзегез беләсез, икътисади яктан шактый авыр. Һәм ул бик авыр да булачак әле. Бу эшләр тоткарланырга мөмкин әлбәттә, ләкин инде без үзебезнең ниятебездән кире чигенмәячәкбез. Безнең эшебезне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хуплады һәм бу бигрәк тә татар әдәбиятын бүтән телләрдә күрсәтү эшен без дәвам итәчәкбез. Башка халыкларның күңеленә барып җитүнең бердән-бер юлы әдәбият аша. Чөнки әдәбиятта, шигъриятта халыкның яшәеше, үзенчәлеге күренә, милли йөзе ярылып ята. Безнең әдәбиятта шигырьләрнең муллыгы милләтнең менталитетына, гырыф-гадәтләренә бәйледер. Татарлар җырсыз, көйсез, матур сүзсез тормышларын күз алдына да китерә алмый. Халык җырларына, бәйет мөнәҗәтләренә, дастан риваятләренә генә күз салыйк. Аларда төрки татарның тарихы, мөстәкыйль халык булып саклану өчен көрәш, туган җиргә, милләткә мәхәббәт ярылып ята.
Төрле буын шагыйрьләрен берләштергән уртак юнәлешләр, халкыбыз, телебез язмышы, җәмгыятьнең бүгенге халәте, вакыт, мәхәббәт, яшәү үлем фәлсәфәсе. Шагыйрь күңеле һәр вакыт шул хакыйкатьләрне эзләнү юлында бәргәләнә, ярсый, изгәләнә. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген без татар шагыйрьләре, татар шигърияте тарихы, шигъриятның милли кыйммәте, үткәне һәм бүгенгесе хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Йыратывашыч майялынан. Муза, иркан. Чуваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодам умелись, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.